Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Әлбәттә, кішірейтілген юл белгілері орнаштырылды. Шәһәрдәшләр мұның қақта нәрсә ойлый? Бөгілмә егіті Союз дәүләті укучыларының фәнни техник иҗаты бәйгесендә мәктәптә корырлык яңа идеялар белән бүлешеп кайтты. Ознакай педагоглары тәҗрибә уртаклашты. Бүген төшке вакытта Бигәш төзүчеләр урамнары киселешендә масса күләм юл транспорт хәрәкәте булган. 3 машина катнашуындагы бәрелеш нәтиҗәсендә Toyota автомобиле түбәсе белән әйләнеп каплана. Беренче мәгълүматлар буенча халык булучылар һәм зыян күрүчеләр юк. Теманы дәвам итеп, Әлмәтнең бер урамында кичерейтелгән размердагы юл билгеләре барлыкка килде. Иң беренче булып мондый яңарыш төзекләндерелгән Тагиров урамында күзгә чагылды. Юл билгеләре яңа ГОСТка нигезләнеп ясалган. Әйтеп үтик, мондый юл билгеләре зур шәһәрләрдә инде күптәннән үз эшен башкара. Яңа юл билгеләренә машина йөртүчеләрнең фикере нинди һәм белгечләр бу хәлне ничек аңлата? Бу хакта тулырак киләсе минутларда. Без хәзер Тагиров урамында яңа уку юлы белән бу урам жанланды. Машина, бала-чагалар хәзер монда бик күп. Юл билгеләренең кечерәк размерда куелуыннан кала, монда әле юл кагыйдәләре дә үзгәргән. Безгә таныш булган юл билгеләренең зурлыгы 60-ка 60, яңа стандарт буенча куелган билгеләр 50-га 50 яки 40-ка 40 та булырга мөмкин. Тагиров урамы буенча без 100дән артык юл билгесе шутладык. Алар барысы да яңа форматта. Специалистлар әйтүенчә, кечерәк билгеләр тизлек зур булмаган урамнарда кирәк. Әлеге урамда йөрү тизлеге сәгатенә 20 км. Размер знаков был выбран в соответствии с масштабом улицы. Она небольшая, и поэтому мы могли выбрать знак меньшего размера, тем самым сократив визуальный шум, который создают они на улицах. И при этом то, что здесь скоростной режим ограничен, он невысокий, водители спокойно смогут рассмотреть все знаки, при этом мы получаем более визуально приятную для глаз улицу. Кызганычка каршы, яңалык халыкка уңай тәэсир итә дип әйтү бу очракта туры килми. Ник дигәндә, кичерейтелгән юл билгеләрен күп машина йөртүчеләр кабул итмәде. Бу билгеләр юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итмиләр дип саныялар. Считаю, что они не очень информативны, и вот заезда с той стороны в знак кирпич не совсем понятно, что это даже кирпич. Ну, то есть слишком маленький размер. Бу знаклар да жайсыз, бәләкәй булганга алар күренмиләр, бик жайсыз ул. Бу урамда әле юл йөрү кагыйдәләре дә үзгәргән. Совет урамыннан Тагиров урамына керү тыелган. Шуны аңлатып торучы юл билгесе дә бар. Шуңа да карамастан, машина йөртүчеләр керәләр, әле иске гадәт белән, әле инде юл билгесе чыннан да күренми. Надо отметить, что поменялась организация дорожного движения по улице Тагирова со стороны улицы Советская. На улице Тагирова установлен дорожный знак 3.11. Въезд запрещен. В связи с тем, что на участке улицы Тагирова от улицы Дивонской до улицы Советской организовано одностороннее движение. На данном участке дороги въезд разрешается со стороны улицы Дивонская. На перекресток Дивонская-Тагирова можно подъехать с улицы Герцена. На участке улицы Тагирова от улицы Герцена до Дивонской организовано двустороннее движение. Со стороны улицы Советской к перекрестку Дивонская-Тагирова можно подъехать по улице Школьной. Йомгаклап шуны әйтергә кирәк, кичерейтелгән юл билгеләре шул ук функцияны башкара. Аларның законлы көче саклана. Һәм машина йөртүчеләр әлбәттә бу кагыйдәләргә буйсынырга тиеш. Законны белмәү җаваплылыктан азат итми. Алса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка мәгълүматларга киләсе елга ана капиталының ничә сум булачагы билгеле. 2024 елда индексациядән соң ана капиталы беренче балага 631 мең сум, икенче һәм оннан соңгы балага 834 мең сум тәшкил итәчәк. Бу хакта Бердәм Россиянең программа комиссиясе утырышында хезмәт һәм социаль яклау министры Антон Котяков белдерде. Аның сүзләренчә, инфляция кушылуы дәрәҗәсендә яки 7,5%-ка артачак. Торак шартларын яхшырту бүгенге көндә ана капиталы акчасын куллануның иң популяр юнәлеше. Ел башыннан 470 меңгә якын гаилә аның ярдәмендә торак шартларын яхшырткан.
Популярлыгы ягыннан икенче юнәлеш 3 яшькә кадәрге балага айлык түләүне рәсмиләштерү. Аны 318 меңнән артык гаилә инде алган. Тагын 205 мең гаилә ана капиталын балаларга белем бирүгә файдаланган. Элегрәк Дәүләт Думасында ана капиталы акчасын 2 гаилә өчен йорт реконструкцияләүгә рөхсәт бирүче закон проекты беренче укылышта кабул ителгән иде. Бүген сертификат акчасын тулысынча бер гаилә милкендә генә булган йортны төзү яки реконструкцияләү өчен генә кулланырга мөмкин. Минск шәһәрендә 21 гасыр талантлары Союз дәүләте бәйгесендә җиңүчеләрне билгеләделәр. Россиянең 16 төбәгеннән һәм Белоруссиянең 7 төбәгеннән 300-гә якын яшь катнашучы анда атна дәвамында фәнни-техник иҗат бәйгесендә иң яхшылар исеме өчен көрәште. Бәйгенең халыкара этабында Бөгелмә егете дә катнашты. Аның белән безнең төшерү төркеме очрашып кайтты. Радион Надыршин хәзер 4-нче мәктәп директоры кабинетында еш кунак. Бердә интернет радиосы ачуны планлаштыралар. Бу яңалык Радион һәм аның балалар техник иҗаты үзәгендәге педагогы Сергей Жилин ярдәме белән тормышка ашырылачак. Алар бергәләп махсус смартфон кушымтасы ясый һәм үз проектлары белән республика һәм Россия техник иҗат конкурсларында җиңү яулый. Әлеге проект белән Радион Надыршин Минскида узган Союз дәүләте 21 гасыр талантлары конкурсының халыкара этабында катнаша. Конкурс проходил на протяжении 5 дней. Каждый день выступала определенная область. Мы были в самый первый день. Защита проекта была легкой, если ты знаешь, о чем говоришь, потому что это твой проект. Это интернет-радио на базе специализированного сайта и приложения для смартфона. Конкурста яшь уйлап табучылар, рационализаторлар, тикшеренүчеләр үзләренең иҗади проектларын 7 секциядә тәкъдим итеп яклаган. Бу техник конструкциялау, электроника, телемеханика һәм элемтә, робототехника, автоматика һәм интеллектуаль системалар, фәнни тикшеренүләр, эксперимент, астрономия һәм космонавтика, мультимедиа технологиялары, программалаштыру һәм исәпләү техникасы бүлекләре. Была идея создать что-то, чем может пользоваться другие, показать это. Потому что зачастую многие проекты, они замкнуты на себя, и кроме как где-то на конкурсах, дальше не идут в жизнь. Здесь же была задумка сделать проект, который можно воплотить реально и принести пользу. Мы подумали, решили, что интернет-радио можно в школе использовать. Это достаточно интересная задумка, которая может использоваться реально во многих направлениях. Можно под это дело подключить других и решили воплотить это в жизнь. Интернет кушымтасын смартфонга урнаштырырга мөмкин һәм аны мәктәптә кулланырга планлаштыралар. Безусловно, мы очень много лет работаем совместно с Домом детского технического творчества нашей Бугульмы. И вот эта победа не случайна. Родион к этой победе шел очень долго, давно, готовился. Мы очень рады за него, гордимся такой победой. Ну и, конечно, этот проект будет воплощен в жизнь в нашей школе. Радион Надыршинның конкурсының халыкара этабында катнашу өчен бирелгән таныклыгы хәзер директор кабинетында мактаулы урын алачак. Мәктәп интернет-радиосы идеясе ел дәвамында тормышка ашыр дип ышандыралар. Агил Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучанмәт телекомпаниясе. Азнакайда педагогларның белем бирү эшчәнлегендә уңышлы практика исемле район күләм семинары узды. Анда методистлар, ел укытучысы 2023, ел тәрбиячесе 2023, иң яхшы татар теле укытучысы 2023 бәйгеләрендә катнашып, уңышларга ирешкән укытучылар чакырылды иде. Семинарның нинди этапларда һәм ничек узуы белән безнең коллегаларыбыз танышты. Семинар шәһәрнең 8-нче мәктәбе базасында узды. Катнашучыларны эш барышы белән Мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Лилия Әхмәдишина таныштырды. Сегодня мы выстроим работу таким образом, что у вас будет возможность познакомиться с опытом работы наших финалистов. Әлеге очрашу иң көчле укытучылар катнашында уза. Мы думаем, что опыт работы этих педагогов станет точкой роста. Безнең уйлавыбызча, бу укытучыларның тәҗрибәсе башкалар өчен үсеш ноктасы булып торыр. Укытучының үсешендә нинди технологиялар кирәклеген ачыклар. Азнакай районының белем бирүдә сыйфаты югары һәм балалар өчен кызыклы булыр. Наше качественное образование Азнакайского района оставалось на самом высоком уровне. Очрашуның беренче өлешендә бәйге финалистлары төрле фәннәрдән мастер-класслар күрсәттеләр. Сандугаш. Китме сандугаш, канатларын калдырып, туган җирне калдырып. Безгә туып үстеңсең, шык суларын эчтеңсең. Игътибар иттегезме, нинди төсмер белән әйтелде бу? Хикмәтле дә, бизәкле дә тел исеме астында мастер-классны шәһәрнең 8-нче мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты белемен укытучы Айгөл Галиева уздырды. Укытучы әлеге мәктәптә 2001 елдан бирле эшли.
Ул иң яхшы татар теле укытучысы бәйгесенең җиңүчесе. Бүгенге чарада катнашучы педагоглар 4 төрле мастер-классларда катнашалар. Әлеге минутларда без Гөлшан Гатина катнашында мастер-класс күрәбез. Гөлшан Гатина шәһәрнең 4-нче лицейында математика укыта. Хезмәт стажы 17 ел. Гадиме, катлаулымы, кызыклы? Математика буенча мастер-класс шул исем астында узды. Участвовала в 2023 году в конкурсе учителей. 2023 елда ел укытучысы бәйгесендә катнаштым. Муниципаль этапны үттек. Зональ этапның җиңүчесе булдым. Укучыларымның ирешкән уңышлары зур. Имтиханнарны 100 балга бирүчеләр бар. Югары балл алучылар. Бальники, очень много высокобальников. Дәресләрдә балаларга туган телгә мәхәббәт уятырга тырышам. Укучыларымның олимпиадада җиңүләре, төрле иҗади бәйгеләрдә катнашуы, җиңүләре үземне дә төрле җиңүләргә илһамландыра. 2023 елда иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесендә катнашып, республика күләм лауреат булу бәхетенә ирештем. Укытучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләп рәхмәт сүзләрен җиткерде. Сегодня праздник наших победителей, которые в течение года уже несколько лет готовились к этим состязаниям и плодотворно показали свои труды, свою деятельность. Район семинарында бәйгедә катнашып төрле нәтиҗәләр күрсәткән 24 педагог бүләкләнде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Таттелеком Ошык акционерлык җәмгыяте абонентлары телевизион кабул итү аппаратларын кулланучылар өчен дә мөһим мәгълүмат. Луч Әлмәт телеканалын цифрлы телевидениедә 651 позициядә, кабель телевидениесендә 35 позициядә табырга мөмкин. Безнең белән калыгыз. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.